Эфирда хабарлар программасы исәнмесез сейшәмбе көн вакыйгалары белән таныштырабыз. Студиядә мин Адилә Бирханова. Басу кырларда авыл хуҗалык эшләре тәмамлангач, районда уңыш бәйрәме уздыру күркәм гадәткә әверелде. Бу көнне игенчеләр, терлекчеләрнең еллык хезмәт нәтиҗәсен барлау өчен энергетик мәдәният сараена җыела. Хезмәт алдынгылары слетыннан безнең репортаж. Зәйдә зурлап уңыш бәйрәмен билгеләп үттеләр. Энергетик мәдәният сарае фойесында район аграрийлары җитештергән продукциядән күргәзмә эшләде. Гаилә династияләре белән хезмәт куючылар, алдынгы механизаторларның фотосурәтләреннән аерым стенд әзерләнгән. Кунакларны иң күп икмәк суктыручы комбайнчылар белән таныштыралар. Уңыш бәйрәменең тантаналы өлеше мәдәният сарае залында дәвам итте. Район башлыгы Разиф Кәримов авыл хуҗалыгының төрле тармакларында ирешелгән уңышларга тукталып, игенчеләргә фидакар хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Быелгы язда безне башта кырлыгы, аннан соң 2 атнага якын дәвам иткән төнгө салкыннары белән сынады. Бүгенге бәйрәмебезнең максаты шушындай кыенлыкларны җиңеп, елына күрә уңыш җыеп алуга өлеш керткән авыл хезмәтчәннәрен хөрмәтләү. Сез безнең өчен, без сезнең өчен җыелдык. Бу залда утыручы һәркем районыбыз горурлыгы. Сәхнәгә бер артлы хезмәт алдынгылары күтәрелде. Татарстан Республикасы атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә Агрокыш сервис җәмгыятенең 5нче төзекләндерү цехы җитәкчесе Илдус Мөхәммәтшин лаек булды. Агросила сервис. Также Илдусу Ханиповичу вручается денежный сертификат. Татарстан Республикасы министрлар кабинеты рәхмәтен Зей агрофирмасының баш агрономы Олег Умнов, Зей шикәр агрофирмасының баш инженеры Илдар Вәлиәхмәтов алдылар. Киләсе 25нче елга чәчүгә дә әзерлек бик яхшы бара. Җирләрне эшкәртеп җитешеп барабыз. Шуңа Алла бирсә 25нче язында матур итеп каршыларбыз. Уңыш бәйрәмендә хезмәт алдынгыларына авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының, министрлар кабинеты рәхмәт хатлары, район башлыгының мактау грамоталары, шулай ук рәхмәт хатлары тапшырылды. Иң күп ашлык суктырган комбайнчы дип 9 алдынгы авыл хуҗалыгы хезмәтчәне танылды. Алар район башлыгы кулыннан иң яхшы игенче лентасы алып, акчалата сертификатлар белән бүләкләнделәр. Зей агрофирмасы комбайнеры Андрей Митрофанов быел да дәрәҗәле урак батыры исеменә лаек булды. 6000 тонна икмәк суктырып, ел уңышын җыюда зур өлеш кертте. Тырыш хезмәтенең уңыш сырын безнең белән дә бүлеште. Встал пораньше, поработал подольше. И так день проходит, день за днем намолот увеличивается. Самое главное убрать хлеб без потерь. Елның үзенчәлекле булуына карамастан, быел район бөртеклеләрне дә шикәр чөгендерен үстерүдә дә яхшы күрсәткечкә иреште. Моның нигезендә иң беренче чиратта кеше факторы, алдынгы технологияләр кертү һәм аларны төгәл үтәү ята. Республика җитәкчелеге дә шуны ассызыклый. Республика получила достойный урожай. Сегодня республика собрала 3 800 000 тонн зерновых. За 9 месяцев на сегодняшний день республика надоила 1 900 000 тонн молока сырого, коровьего. Это на 3% уже выше, чем в прошлом году. Сахарная свекла уже идет к концу. Вот тоже в фильме показывали, 97% уже сахарной свеклы убрано. Достойный урожай на самом деле получали и в Заинском, получают в Заинском районе. Сегодня урожайность на сахарной свекле 490 центнеров с гектара. На самом деле сегодня достойный урожай. Зей авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең уңыш бәйрәмен бәйрәм итәрлекләре бар. Гомуми көч белән быел бөртеклеләр һәм техник культурадан яхшы уңыш җыелды. Бөртеклеләрнең 1 гектарыннан уртача уңыш 29,5 центнерны тәшкил итте. Барлыгы 120 000 тонна ашлык алынды. Быел инде шулай ук 120 000 тоннага якын тулайым җыем алып бөртекле гузаклы культуралардан. Шул ук вакытта 500 000 тоннага якын чөгендер җыеп алыначак. Быел инде шикәр заводыбыз 1 300 000 тоннага якын шикәр кабул итеп, 200 000 тоннага якын шикәр писугы, шикәр кумы ясарга тиеш. Шуңа күрә хезмәтебез зур, ул күренә, һәрбер кешегә хезмәтенә хөрмәт. Хезмәт алдынгылары слетында котлау чыгышлары, концерт номерлары белән үрелеп барды. Район аграрийлары зур сәхнәләрдә хөрмәтләнеп, еллык эшкә стимул алды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.
26 октябрь шимбе көнне район өчен мөһим вакыйгаларга бай булды. Шуларның берсе Яңа шәһәрдәге Яшьләр паркы республика һәм район җитәкчелеге катнашында тантаналы төстә ачылды. Яңа шәһәр микрорайонында яңа ял итү урыны Яшьләр паркы тантаналы төстә кулланылышка тапшырылды. Ул Бердәм Россия партиясенең халык программасы һәм торак һәм шәһәр мохиты илкүләм проекты буенча булдырылды. Ачылыш чарасында республика район җитәкчелеге депутатлар катнашты. Прилегающая территория к новому городу, который мы думаем в дальнейшем все равно будет прирастать. Мы предусматриваем строительство нескольких домов многоэтажных коммерческого характера. Я думаю, всегда востребован будет парк. Паркны төзү 2022 елда башланды. Яшьләр соравы буенча биредә заманча экстремаль спорт мәйданчыгы булган памп-трек ясалды. Ул инде хәзер велоспорт самокатларда йөрүчеләрнең яраткан урынына үрелде. Шулай ук әлеге мәйданчык каршында тамашачылар өчен дә урыннар булдырылган. Тренажерлары һәм гимнастика комплексы булган спорт мәйданчыгы да эшли. Ачылыш чарасында паркны булдыруда зур өлеш керткән архитекторлар һәм төзүчеләргә рәхмәт хатлары тапшырылды. Улысы да, кешесе дә үз иткән парк зәйлеләрнең яраткан ял урыны булыр дигән өметтә калабыз. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Бүген Зейдә капиталь төзекләндерелгән Зей-Сарман, Зей-Сармашбаш юллары да кулланылышка тапшырылды. Ремонт эшләре сыйфатлы һәм имин юллар илкүләм проекты буенча үткәрелде. Яңарту эшләрен Татнефтедор автомобиль юллары идарәсенең Зей филиалы алып барды. Раз, два, три. Ура! Капиталь яңартудан соң Зей-Сарман юлын ачтылар. Район башлыгы шушы юлдан үтүчеләргә изге теләкләрен җиткерде. Пусть дорога прослужит долго, значит, чтоб она была безаварийная. Ремонт эшләрен Зей автомобиль юллары идарәсе башкарды. Объектта тырыш хезмәт куйган юлчылар аерым хөрмәтләнде. Алар район башлыгының мактау грамотасына лаек булдылар. Молодец. Какая молодежь у нас. Зей-Сарман юлында 3 километрда юллар яңартылды. Капиталь ремонт юлның норматив таләпләргә, хәрәкәт куркынычсызлыгына җавап бирмәү һәм җир өслегенең торышы канәгатьләнерлек булмавы сәбәпле ясалды. Яңартылган Зей-Сармашбаш юлында кулланылышка тапшырдылар. Беренче булып юлдан йөк машиналары узды. Ачылыш чарасында мәртәбәле кунаклар да катнашты. Һәркем Татарстан рәисенә рәхмәтен белдереп, имин юллар теләде. Юлны яңартуда зур тырышлык куючыларга район башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Бу участокта 2000 чакрымга якын озынлыкта юл төзекләндерелде. Халык телендә мәлем юлын дип йөртелүче бу юл бик начар хәлдә булган. Шуңа күрә ремонтны бу яктан үтеп йөрүчеләр күптәннән көтте. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Шәһәрдә тагын бер объект Зей урманчыларының административ бинасы үз ишекләрен ачты. Ачылыш чарасы республика җитәкчелеге катнашында узды. Зейдә капиталь төзекләндерүдән соң урман хуҗалыгы бинасы ачылды. Ул махсус программа буенча төзекләндерелде. Бина хезмәткәрләр өчен заманча итеп яңартылган, барлык шартлар да җитәрлек. Урманчылар бинасын ачу тантанасында район башлыгы Разиф Кәримов, Россия федераль җыены депутаты Анатолий Иванов, Татарстан урман хуҗалыгы министры урынбасары Рәис Гомәров һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашты. Һәр кайсы матур эш күрсәткечләре һәм тыныч күк йөзе теләде. Әлеге тармактагы нәтиҗәле намуслы хезмәтләр өчен бер төркем урманчылар хөрмәтләнде. Татарстан урман хуҗалыгы министрлыгының һәм район башлыгының мактау грамоталары, рәхмәт хатларына лаек булдылар. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейгә килгән кунаклар элекеге район башлыгы Ринат Фәрдиевне искә алып, истәлек билгесенә чәчәкләр салдылар. Аның исемен йөртүче Татар гимназиясендә булдылар. Кеше китә, җыры кала. 52 яшендә арабыздан киткән Ринат Фәрдиев үзеннән соң якты из матур истәлекләр калдырды. Искә алу чарасына килүчеләр хатирәләр белән уртаклашып чәчәкләр куйдылар. Ринат Шаяховичның вакытсыз арабыздан китүенә 16 ел тулды. Безнең күңелләребездә ул һаман да бездә, һәр вакытта да безнең белән кайда гына йөрсәк тә без аның эшләгән хезмәтләрен дәвам итәргә, аның эшләгән хезмәтләрен матуррак итеп эшләргә тырышабыз. Шуңа күрә тыныч ятсын. Урыннары җумакта булсын. Район үсешенә зур өлешен керткән шәһәребезне үстерү өчен күп тырышлык куйган шәхес турында зәйлеләр күңелендә бары уңай хатирәләр генә яши. Әйдәгез, түрдән узыгыз. Бездә кунак булыгыз. Татар гимназиясе укучылары мәртәбәле кунакларны каршылый. Зейнең милләт сагында торучы гимназия зур горурлык белән Ринат Фәрдиев исемен йөртә. Кунаклар уку йорты эшчәнлеге белән таныштылар.
Ел сайын уздырылушы Ринат Фәрдиев истәлегенә көрәш турниры быел да октябрь айында үткәрелде. Көрәш мәйданы яна Татарстан һәм Россия төбәкләренең иң көчле көрәшчеләрен үзенә җыйды. Турнир 2 көн дәвамында бер юлы 3 келәмдә барды. 250 көрәшче бер мәйданда үз көчен сынады. Ярышлардан безнең репортаж. Яшлек без сарайында милли костюмнардан егетләр кызлар бии, толгын көй, экранда Ринат Фәрдиев белән булган истәлекләр. Элекеге район башлыгы истәлегенә көрәш турниры шундый мизгелләр белән башланды. Ярышларга мәртәбәле кунаклар Ринат Фәрдиевнең туганнары, дуслары, аның белән эшләгән җитәкчеләр, спорт ветераннары чакырылды. Һәркайсы ел сайын зурлап уздырылучы ярышларга сокланып, район башлыгы һәм аның командасына рәхмәтләрен җиткерә. Марат Готович миңа аерым кичә сөйләшкәндә әйтте. Зәйлеләргә, зәй көрәшчеләренә, һәм аларның тренерларына аеруча басым ясап рәхмәт әйтмәсем. Алар безнең берничә еллык зур турнирларны да үткәрделәр, ярышларда да бик актив катнашалар ди. Рөхсәт итегез. Һәм шулай ук монда килгән барлык кешеләрне дә Марат Готович исеменнән шушы бүгенге бәйрәмнең ачылышы белән тәбрик итәм. Бу турнирны инде көрәшчеләр елда көтеп ала, чөнки ул югары дәрәҗәдә үтә. Төрле төбәкләрдән егетләр килә көрәшергә. Зур бүләкләр көрәшчеләр өчен һәм әлбәттә инде көрәшчеләр бу бәйрәмдә күрешеп, аралашып, көрәшеп ләззәт алып кайтып китәләр. 10 елга якын районны җитәкләгән Ринат Фәрдиевнең спорт өлкәсендә дә эшләгән эшләре күп булган. Шуңа күрә олысы да, кешесе дә зур хөрмәт хисләре белән искә ала аны. Наш родственник Ринат еще как закончил институт, связал свою трудовую жизнь с Заинским районом. Я хочу еще раз поблагодарить руководство, которые работали после Рената на Заинской земле, этим профессионалам, этой команде. Этот турнир на Заинской земле проводится 26-й раз. Сначала он вырос из районного в республиканский, и уже 6-й год подряд проходит в федеральном статусе. С каждым годом его география расширяется, растет количество и спортивное мастерство участников. Ачылыш чарасында турнирны оештыруда зур тырышлык күрсәтүчеләр бүләкләнде. Зей спортчыларына, тренерларга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Глава Чубуклинского сельского поселения. 6-нчы ел инде ярышлар бөтен Россия статусында уздырыла. Бу ел турнирга Россиянең 5 регионыннан, Татарстанның 18 районыннан 250 көрәшче үз көчен сынарга килде. Турнир 2 көн дәвамында бер юлы 3 келәмдә барды. Иркен көрәш мәйданы көне буе хөкемдарлар сыбызгысыннан, тамашачы алкышларыннан шаулап торды. Россиянең башка төбәкләреннән спортчылар килү ярышның дәрәҗәсен күтәреп кенә калмыйча, яшүсмерләргә тырышып көрәшергә стимул өстәде. Яңа кагыйдалар белән үткәрдек, чиста вакыт бирдек, утешение ясадык. Олимпиада бетте. Көрәшеп. Сормышбаш егете дөнья чемпионы Радик Салахов туган ягында узган ярышларда бил алышу авыррак булуын яшерми. Зәй җирлегендә көрәшкәндә авыррак дип шутлыйм, потому что үз туган ягында үзенең стеналарда көрәшү икеләтә авыррак. Шуңа күрә монда туганнар, танышлар киләләр дә җирләргә караганда монда авыррак минем өчен көрәшү. Финал ярышларында Радикның Казан егете белән көрәшкәнен тамашачы тын алмыйча күзәтте. 130 килограмм авырлыктагы көрәшчеләр арасында чемпион исемен Радик Салахов яулады. Җәмил Ибрахимов 60 килограмм авырлыктагы чемпион исемен алуга иреште. 65 килограммда Азат Кашапов 3нче урынны яулады. 80 килограмм авырлыкта Кәрим Рузмәтов, 100 килограммда Насыйбуллин Ислам бронза призер булдылар. Киренке көрәш нәтиҗәләре буенча командалар арасында 1нче урынны Әлмәт районы, 2нче урынны Казанның Зеланд спорт клубы командасы алды. 3нчедә исә Лаиш районы спортчылары калды. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.